Эфирде Татарстанның көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Гөлназ Гизатуллина, исәмсез бүгенге программада. Кан тапшырырга чират тизелдем. Әлмәттә көзге донор акциясе уздым. Кан тапшыру үзәгенә кемнәр килде? Сөяк мие доноры булырга кемнәр батырчылык итте? Яшь буынга ярдәм итү максаты белән волонтерлар Урыс су бистәсенә килдем. Кечкенә эш ничек зур проектка үрелә ала? Әлмәт музыка күллияте студентлары спектакль күрсәтте. Куелышта төп роль кәбестәгә бирелде. Әлмәт кан тапшыру үзәгендә көзге донор акциясе уздым. Җитди авырулары булмаган һәркем кан тапшыра алды. Әлмәтләр рекорд та куйды. Акциядә катнашу өчен 100дән артык кеше гариза биргән иде. Җәмәгать эшлеклесе волонтер һәм Кызыл Хач әгъзасы Вита Гатауллина донорлар берләшмәсе сафларына 5 ел элек кергән. Быел аңа кан тапшыру үзәгеннән чакыру килгән, үзе дә изге эштә катнашырга теләк белдергән. Вита үзәккә беренчеләрдән булып килдем. Ул чират турганда икенчеләр табиблар янына кергә әзерләнде. Хорошо, меня похвалили и сказали, молодец. Юлия Курамова акцияга килү өчен эшеннән сораган, хәзер башка донорлар белән баллы чәй эчә. Вита исә киләсе этапка беренчел кан тикшерүгә һәм кагазларны тутырырга әзерләнә. Үзәк белгечләре алдан теркәлеп 105 кешенең килүен билгели. Әмма барысы да донор була алмый. Кайбер волонтерларны авырлыгы туры килмәү сәбәпле, кемнедер алдагы көнне ясаткан татуировка аркасында да кире буралар. Акцияның беренче сәгатендә 20дән артык кеше кан тапшырды. У нас есть брелочки, браслетики для тех, кто сдает кровь. Также, если у нас еще люди зарегистрированы на нашем сайте, на нашей платформе, мы еще даем им другие подарочки, значки, поп-сокеты. Вита Гатауллина өчен изге эшләр моның белән генә тамамланмый. Үз традициясе буенча ул кан тапшырудан кергән акчаны хәйриягә сарыф итә. Иртәнге 8дән алып 11гә кадәр кан тапшыру үзәгенә 100ләп кеше килде. Алар 50 литр кан тапшырган. Үзәк белгечләре әйтүенчә, бер юлы күп кан җыю мөһим түгел, җәмгыятьне формалаштыру мөһимрәк. Чөнки кан акция вакытында гына түгел, һәр вакыт кирәк. Лениногорск районыннан җылылык һәм дуга белән бер төркем хатын-кыз сугышчыларга мендәрләр һәм бандажлар тегә. Ханымнар моннан тыш алгы сызыктагыларга җылы киемнәр, бияләйләр бәйли. Волонтерлар булар белән генә шикләнми. Бу хәрбиләр өчен тегүче оста куллар төркеменең кечкенә өлеше. Үз төркемен волонтерлар мәхәббәт һәм дуга белән дип атаган. Берләшмәне оештыручыларның берсе Илмира Уламасова әйтүенчә, төркем 4 гыйнварда оешкан. Ул вакытта анда 10 кеше булган. Оста куллар бәйләм җипләре сатып алып Лениногорскида яшәүчеләрне үзләренә кушылырга чакырган. Хәзер берләшмәдә 70ләп хатын-кыз исәпләнә. Төркемдә күбесенчә пенсионерлар һәм авылларда яшәүчеләр. Һәркем үз өендә тегә һәм бәйли. Төп ярдәмне госпитальләргә күрсәтәләр. Ханымнар яраланган сугышчылар өчен 1000гә якын мендәр ясаган. Күптән түгел яңа заказ алганнар, куллары зыян күргәннәргә бандажлар тегәләр. И застегивается на пуговку. Пуговка 2 уровня есть. Под рост можно. У кого высокий рост, у кого меньший рост. Материалны үз көчләре белән җыялар. Шигыр авылы эшмәкәре мендәрләр өчен эшлек бирә, тукма белән вакыт-вакыт тегү фабрикасы ярдәм итә. Тегү бәйләүдән тыш сугышчыларга тукмашта кисәләр. Эш җайга салынган, кемдер камыр баса, икенчеләр киптерелгән тукмашны савытларга тутыра. Фронтка рассольник, борыч тузланган яшелчәләр, бал да азатканнар. Хатын-кызлар үзләре хушисле үлән чәйләре җыя, шифалы үләннәр салкыннарда сугышчыларны җылытачак һәм организмнарын витаминнар белән ныгытачак. Тамара Семенова гыйнварда изге эшкә кушылган. Башта акчалата ярдәм иткән, соңрак мендәрләр ясый башлаган. Тегү машинасы белән эшли беләм, әнисе өйрәткән. Ханым гомуми туклану өлкәсендә эшләгән, 20 ел балалар бакчаларында. Хәзер яшь лениногорскийларны мәктәпкә әзерли, бөтен буш вакытын тегүгә багышлый. Посылкаларны волонтерлар ай сайын җибәрә, еш кына бөтен гаиләләре белән эшлиләр. Иратлар йөк ташый, балалар үз рәсемнәрен һәм хатларын язып сала. Сугышчыларга туганнары һәм якташларының җылы сүзләре көч бирүен алар да аңлый. Хәрбиләр кайгыртучанлыкны тоя, бу фронттан юлланган видеоларда ачык күренә. Оста хуҗабикәләр исә кулларыннан килгәнчә ярдәм итәргә ышандыра. Аларны яхшылыкка ышану һәм кирәкле гамәлләр берләштерә. Ютазы районы Урыс су бистәсенең мәдәният йортында благодарение социаль инициативалар һәм яшь буынга ярдәм итү хәйрия фонды волонтерларының 6нчы слеты узды. Чарага Татарстанның Актаныш, Баулы, Бөгелмә һәм Ютазы районнарыннан 100дән артык бала җыелды. Когда мы только начинали, нас было всего 10 человек, всего 10 волонтеров. На сегодняшний день фонд благодарения насчитывает более 200 человек.
Волонтерлык ул күңел халаты һәм тормыш позициясе. Слетта һәр волонтер диярлек сәхнәгә күтәрелде. Һәм чарада катнашучылар башкаларның бәла казаларына битараф булмаганнарның тарихларын ишетте. Үзләренең игелекле эшләре турында яшьләр горурланып сөйләде. Яшь волонтерлар төрле өлкәләрдә эшли, мохтаҗларга һәм мөмкинлекләре чикле кешеләргә ярдәм итә, территорияләрне җыештыра, макулатура җыя, чаралар үткәрүдә катнаша. Ихластан рәхмәт сүзләре белән яшьләргә хөрмәтле кунаклар мөрәҗәгать итте. Алар бүген волонтерлар хәрәкәтенә актив ярдәм итә. Мы одна семья, мы дружим, друг другу помогаем. И за 8 лет существования нашего фонда наше количество волонтеров превысило уже 200 человек. И благодаря именно вам в наших курируемых 4 районах, это Бугульминский, Ютазинский, Актанышский и Павлинских районах, все культурно-массовые мероприятия проходят. Фондның төп бурычы игелек кылырга теләүчеләргә булышу. Шуңа да волонтерлар отряды ел сайын үз идеяләрен тормышка ашыру өчен грантлар ала. Хәтта кичкенә эштә зур проект булырга мөмкин ди оештыручылар. Быел да слет кысаларында социаль проектлар бәйгесе узды. Әйтик, үз эшләрендә баулы волонтерлары буллинг темасын күтәрде. Алар үз мәктәпләрендә кыерсытуларга каршы махсус отряд оештырган. Расскажи нам, и мы придем к тебе на помощь. Убедим тебя, что это не твоя вина. Помни, что ты не один. Баулыларның проекты югары бәя алды һәм балаларга 20 000 сум күләмендә грант тапшырылды. Чарада волонтерлык үсешенә ярдәм итүчеләрне дә бүләкләделәр. Алар район башлыклары һәм волонтерларның остазлары. Иң актив волонтерлар да лаеклы дипломнар алды. Волонтерлар җыены ул тәҗрибә уртаклашу мәйданчыгы һәм фикердәшләр белән танышу өчен яхшы мөмкинлектә. Фондның волонтерлык отрядлары эше күләмле һәм алда яшьләрне бары тик мавыктыргыч һәм файдалы проектлар көтә. Леногорскийның 6-нчы мәктәбендә Дамир Исламов истәлегенә батырлык дәресләре узды. 13 октябрьдә Россия героена 20 яшь тулган булыр иде. Быелның сентябрендә әлеге мәктәпкә аның исеме бирелде. Но простые и строгие слышим слова. Боевым награждается орденом. Это значит... Дамир Исламов Украинада махсус операцияда катнашып чын батырлык үрнәге күрсәтте. Өлкән лейтенант 7 мартта халак булды. Исламов җитәкчелегендәге танк экипажы 5 дошман танкына каршы сугышып, аларның 4-сен юк итә. Экипаж халак була, бәрлештә батырлык күрсәткән Дамир Исламов үлгәннән соң бүләкләнде. Он был таким мальчишкой, как вы. Он точно так же, правильно сказали его одноклассники, он точно так же, как вы, бегал вот по этим же коридорам нашей школы. Укытучылар егетнең спорт сөйшән булуын, мәктәптәге чараларда актив катнашуын искә ала. Үз теләге белән ул танк училищесына укырга керә. Батыр егетнең исеме мәктәп музеенда мәңгеләштерелгән. Биредә төрле яшьтәге балалар, шул исәптән балалар бакчаларыннан килгән нәниләр өчен экскурсияләр үткәрелә. Укучылар патриотик акцияларда һәм конкурсларда еш катнаша. Әтиәниләре һәм мугалимнәре белән алар сугышчыларга Донецк һәм Луганск республикалары халкына гуманитар ярдәм җыя. Укучылар шигырьләр һәм җырлар яздырып, видео мөрәҗәгатьләр, хатлар юллап, хәрбиләрнең рухын да күтәрә. Герой булып тумыйлар, геройлык кылалар. Батырлык дәресләрендә балаларга җиткерелгән төп фикер әнә шул: батырлыкны төрле шартларда һәм төрле яшьтә кылырга мөмкин булуына да басым ясала. Әлмәт музыка күллияте студентлары Кабат туган якны өйрәнү музеена килде. Бу юлы диплом алды эшен Капустник күңелле тамашасы белән уздырдылар. Музей хезмәткәрләре һәм укучылар славян бәйрәмен иң яхшы традицияларда, токмаклар һәм биюләр белән билгеләп үтте. Девчоночки, хотите на девчоночки? Борынгы славян бәйрәме ул көздән кышка күчү. Аның исеме һәм спектакльнең асылы игътибар үзәгендә кәбестә булуына ишарәли. Борынгыдан килгән һәм Кабат халык арасында танылган бәйрәм башлангыч чордагы чараның асылын өлешчәгенә тапшыра. Спектакльнең режиссеры Әлмәт музыка күллиятенең 3-нче курс студенты Данила Громов үз спектакленә 1 айга якын вакытын багышлаган. Музейдагы сәхнәдә артистлар дәресләрдән соң һәм ял көннәрендә репетициялар уздырган. Халык колориты белән спектакльләр әзерләү исә белемнәрен, күзаллауларын киңәйткән. Җырлар, биюләр, хәрәкәтчән уеннар, барысы да фольклордан. Труппага материалны үзләштерүдә традиция буенча укытучылар коллективы ярдәм иткән. Тамашачының кабул итүен исәпкә алганда, артистлар югары бәя алачак. Сколько им поставим? Музейда музыка проекты зуррак проектның әзерлек өлеше. Киләсе елда Данил һәм бүлек студентларына зур сәхнәдә зур спектакль куярга туры киләчәк. Үз премьераларын чыгарылыш укучылары драма театрында 24 елның язында тәкъдим итәчәк.
Әти һәр нәрсәне эшли аламы? Әтиләр көненә багышланган бәйрәмдә оештыручылар шундый сорау бирде. 25-нче мәктәптә актив әтиләргә интеллектуаль көрәштә очрашырга туры килде. Әтиләр эш коралларын тавышыннан гына айыра аламы? Популяр балалар мультфильмнарының эчтәлеген беләме? Безнең иҗат төркеме ачыклады. Про тех людей, кто это добывает, рассказывают много анекдотов. Бывает соленое, копченое, вяленое. Әтиләр көне уңайнан уздырылган чара иң актуаль сорауларны һәм биремнәрне үз ишенә җыйды. 30лап катнашучы берничә командага бүленде. Активлык яратучы әтиләргә бераз көтәргә туры килде. Интеллектуаль һәм спорт ярышлары чиратлаштырып оештырылды. Әтиләр эш коралларын тавышыннан гына айыра аламы? Популяр балалар мультфильмнарының эчтәлеген беләме? Жюри агзалары аларын да тикшерде. Әтиләр һәр нәрсә эшли алуларын дәлилләргә тырышты. Балалар да ярдәм итте. Алып баручы сынауларны тәмамлаганнан соң нәтиҗәләр ясалган арада өлкән сыйныф укучылары кунакларның күңелен күрде. Нәтиҗәдә әти һәм мин иң яхшы дуслар кубогы 1-нче Ж командасына бирелде. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булышам. Исән сау булыгыз.